Ул җәмәгать эшлеклесе, сәнәгатьче, хәйрияче һәм шул ук вакытта классик татар шагыйре. Сүзебез халкыбызның иҗтимагый мәдәни тормышында зур урын алып торган шәхес Дәрдемәнд турында. Татар китабы йортында аның истәлегенә багышланган күргәзмә ачылды. Биредә аның фото һәм шәхси әйберләрен күрергә мөмкин. Алар милли музей фондларыннан. Татар милләте ныгысын, үссен өчен зур эшләр башкарган кеше Дәрдемәнд, чын исеме Закир Рәмиевны искә алу бик мөһим. Аның вафатына 100 ел тулды. Шәхесләр сәхифәсендә Дәрдемәнд. Татарлыктан татар ишгар итәрме? Кеше үз исмене инкар итәрме? Татарлыкта татар углы татармын. Татар түгел димә, башың ватармын. Үз милләте өчен сүздә генә түгел, гамәлдә дә зур эшләр башкарган кешеләр олы хөрмәткә лаек. Дәрдемәнд шундый фидакарь затлардан. Заманында аның исемен телгә дә алырга ярамаган. Буржуй шагыйрь иҗатын качып укыганнар. Шаулый диңгез, җил үрәдер. Дәрдемәнд кайгылы моңсу дигәнне аңлата. Ил, халык, тел язмышы өчен борчылучы фәлсәфәче шагыйрь ул. Үз стиле бар, кыска гына шигырьләрендә дә зур мәгънә. Иҗаты серле һәм каршылыклы. Сүзнең, иҗатның, шигъриятның чын асылын ача. Ул нәкъ менә күп мәгънәлелек белән аерылып тора. Аның карап шигыремне, бүздәрем моны алмадым, без туган ил һәм башка шигырьләрен бүген укыйбыз икән. Тәнкыйтьчеләр яисә укучылар еш кына капма-каршы фикердә калалар. Менә мин моннан шушы фикерне аңладым, тотып алдым. Икенчесе, юк, анда бит менә шушындый яшәеш фәлсәфәсе чагыла ди. Аның тирән фәлсәфә белән сугарылган, символларга бай, кинаяләр, ишарәләр, ымнар һәм гомумән ул чор 20-нче йөз башы Европа, дөнья фәлсәфәсе дәрәҗәсендәге әдәби әсәрләре, әлбәттә, татар әдәбиятының 20-нче йөз башында дөнья әдәбияты белән бер дулкында үсеп барганлыгына дәлил булып торалар. Бак, кырмыска киеп ташы, бал кырткайы татлы бал, кошка ягалык ташы, коштан корттан гыйбрәт ал. Аның балалар өчен язылган шигырьләрендә дә тирән фикер ята, иҗаты өйрәнелгән, томлыкларга кертелгән. Шулай булса да, бүгенге укучы аның шигъриятен укыган саен яңа якларын ача. Мөхәммәд Закир Рәмиев Оренбург губернасы Җиргән авылында сәүдәгәр гаиләсендә туа. Әтисе Мөхәммәд Садык алтын сәнәгатендә зур уңышларга ирешкән. Әнисе Хәнифә бик белемле хатын була. Бай, мәдәни гаилә. Бала чагы Юлык авылында уза, Муллакай авылында мәдрәсәдә укый. Ә инде 21 яшендә Төркиягә киткән. Закир Рәмиев анда үзлегеннән төрек телен, әдәбиятын, төгәл фәннәрне өйрәнә, типография эше белән таныша. Без монда Казанда яисә Оренбургта матбугат өчен җайга салырык та безгә рөхсәт бирмиләр шул. Төркиядән мәгърифәтчелек идеяләре белән янып кайта. Абыйсы Шакир белән берлектә нәшрият ачарга хыялланалар. Бары тик 1905 елгы инкыйлабтан соң мөмкинлек бирелгән. 1906 елда Вакыт газетасы, 1908дән Шура журналы чыгара башлыйлар. Алтын приискалар хуҗалары буларак алар Россиянең 10 иң бай кешеләре арасында була. Закир Рәмиевнең 2 урам гына үтәсе булса да, от арбасында барганы турында сөйлиләр. Ягымлы кеше була, төз буйлы, матур кыяфәтле, башкаларга карата итәгатьле. Вәгъдә бирде икән, һәр вакыт сүзендә торган. Дәрдмәнд яшәгән Орск, Оренбург шәһәрләрендә шактый гына эшләргә булырга туры килде. Һәм мин шушы 50нче еллардан бирле Дәрдмәндкә багышлы истәлекләрне туплап, аны белгән кешеләр белән очрашып, шактый вакыт аралаштым, диттем һәм мөмкин кадәр булганнарын язгалап та алдым истәлекләрен. Һәм аннары шуның нигезендә инде мин 80-нче елларда документаль повесть яздым. Оренбург губернасының дәүләт думасында депутат та булып тора. Татар халкын белемле, мәдәниятле итеп күрергә тели. Үз хисабына мәктәп-мәдрәсәләр, китапханәләр ача, газета-журналлар, китап дәреслекләр чыгара. Сәләтле татар яшьләрен чит илләргә җибәреп укыта. Безнең байларыбыз бүгендә бик күп. Ләкин Дәрдемәнд үз вакытында миллионер булып танылган икән. Ул үзенең алтыннары белән үзе хозурланудан бигрәк халкыма мин ничек ярдәм итә алам дигән фикер белән яшәгән.
Ул иң беренче чиратта татарның милли үзаңын үстергән, татарның татарлыгын үстергән нашир, иҗтимагый фикер иясе, сәясәтче һәм менә шушы сыйфатлары аны әлбәттә татар милләтенең үсеш концепциясын эшләгән иң зур фикер ияләренең беренче бишлегендә карарга мөмкинлек бирә. Хатыны Мәхүб Җамал сәүдәгәр кызы була, Дәрдемәнд 8 бала атасы. Соңгы елларын ул Орски шәһәрендә үткәрә. 1917 елгы инкыйлабтан соң абыйсы белән икесенең 50-гә якын алтын приискаларын дәүләткә тапшыралар. Бу эш озак елларга сузылган. 1921 елгы ачлык вакытында да халыкка ярдәм итү эшен оештыруга керешә ул. Шул ук елны Оренбургта улы кызы Өмегөлсем үлүе турында хәбәр ала. Ул вакытта Оренбург белән Орск арасында поезд йөрми, әле поезд юлын төзегәне башлаганнар иде. Бик авыр шартларда ул кызын узатырга дип Оренбургка бара. Аның кызының 4 кызының 2 кичкенә кызын үзе белән алып кайта. Һәм шул вакытта өйнеме салкында дидер, кызы белән кәндә бәлки тифтә эләккәндер. Ул инде бер аратна авырып ята да вафат була. Дәрдемәнд Орск шәһәре янәшәсендәге Ильяс авылы зиратына җирләнә. Тик вакыт үтү белән каберстан хәрби завод биләмәсенә әверелгән. Дәрдемәнд кабере өстенә куелган таш юкка чыга. Дәрдемәнднең балалары, оныклары, туганнары Уфа һәм Мәскәү шәһәрләрендә яши. Белемле, затлы кешеләр. Оныклары арасыннан Галим Сталин премиясе лауреаты Бәшир Рәмиев турында аерым әйтеп китәргә кирәк. Ул Мәскәүдә иң зур гыйльми идарәләрнең берсендә җаваплы эштә эшләгән. ЭВМ, хисап машиналары, космоска бәйле радиоаппаратуралар уйлап чыгаручыларның берсе. Кызганычка каршы Казанда Дәрдмәнд музее булдыру яки Дәрдмәнднең күргәзмәсен эшләү идеялары вакыт-вакыт калкып чыгып килсә дә, аның әле тормышка ашканы юк иде. Менә ниһаять мин моны бер реаль адым дип карыйм. Тарихи һәм географик шартлар Дәрдемәнднең матди мирасын саклауны катлауландырган. Татарстанда аның белән бәйле аз сандагы документаль чыганаклар, фото һәм шәхси әйберләр хәзер милли музей фондларында саклана. Тартмачыгы, ашау кирәк-яраклары һәм башка кызыклы экспонатларны бу көннәрдә Шәриф Камал музеенда да күрергә мөмкин. Безнең музейда иң кыйммәтле ядкарларның берсе Дәрдемәнднең Шәриф Камалга бүләк иткән каләме. Шәриф Камал вакытта яшь кеше, яшь иҗатчыга фатихасы рәвешендә шундый каләм бүләк иткән. Һәм инде ул менә Дәрдемәнд белән Шәриф Камал арасында менә булган шундый бер матди бәйләнеш сектә буладыр инде. Күргәзмә эшләү дәверендә Дәрдемәнд тормышы һәм иҗатына багышланган очрашулар, лекцияләр, түгәрәк өстәлләр узачак. Татарның күренекле фикер иясе, фәлсәфәче, татар халкын аң белемле итү өчен бар көчен куйган милләтпәрвәр шәхес Дәрдемәнд онытылырга тиеш түгел. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан.